Бүгінгі тапшыруда бары бір генә кытлау хаты яңгырар. Ул да булса, Яңа Мастак авылында туып үскән. Бүгінгі көндә Зеленоград шәһәрендә гомер кичерүче Ләйсән Абдулхаковна Салихова үзенең матур туган көнен каршылый, дип язалар якын дуслары Альбина, Гөлшат һәм Люция. Ләйсән белән без 2005 елдан алып бик матур дуслашып яшибез. Шушы вакыт эчендә без бер-беребезне бик яхшы белеп, аңлашып өлгердек. Серләребезне бүлешүче, һәр чак аңлаучы, кайгыларда чакырмыйча килүче, шатлыкларда безнең өчен сөенүче дус ул. Илдар белән алар ике бик матур балаларын тәрбияләп яшиләр. Уллары Тимур һәм кызлары Элиночка үзләренә ошаган бик матур балалар. Кадерле дустыбыз Ләйсән, без сине туган көнең белән котлап, алга табада шулай дуслык хисләрен югалтмыйча яшәргә насыйп итсен иде дип теләп калабыз. Гаиләңдә тынычлык телибез. Илдар белән мәхәббәтегез артканнан арта барсын. Балаларыгыз гел шатландырып яшәсеннәр. Дустыбызның туган көне бүген бәйрәм итәбез. Аңа теләкләрнең иң зур бәйләмнәрен бирәбез. Бәхетләрең бик күп булсын, саулыгың арта барсын. Бүтән кайгы борчуларың, дускайым, артта калсын. Синдәй дуслар сирәк була, без шат, бездә син барга. Насыйп итсен бу дөньяда тик бәхетле булырга. Кадерле Ләйсән, дусларыгыз Альбина, Гөлшат һәм Люция сезгә дип матур җыр сайладылар. Кабул итеп алыгыз, бәйрәмегез мубарак булсын. Килешин дустым, ихластан сөйенә хәлләрем яхшыга үз итә ул мин өчен дустым. Иң яхшы акыллы, иң якын дустымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Чын дустым, яхшымы, яманмы, барын да аңлыйсың, яры бар син өчен дустым. Яшик хаманда дарысынмым дөньяны ниләр кичерсәм дә якын дустым янда булганда. Сиңа рәхмәт, чын дустым, яхшымы, яманмы, барын да аңлыйсың, яры бар син өчен дустым. Күрә алганда мин ялгызда димим, гөл шатланып яшим, ышанычлы дуслар янымда. Иң яхшы акыллы, чын дустар яхшыга бар син өчен дустымда бергә. Иң яхшы акыллы, иң якын дустымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Чын дустым, яхшымы, яманмы, барын да аңлыйсың, яры бар син өчен дустым. Яхшымы, яманмы, барын да аңлыйсың, Шуның белән бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Хушлашып, имин көннәр телим. Пока-пока.